Кукмараның Мәшкәрі ауылында 1791 жылғы мәшітіні төзекләндіру башланды. Әлеге эшнең тантаналы ачылышында безнең хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов та булып кайтты. 1791-93 елларда сәүдәгәр Габдулла Үтәмәшев тарафыннан салынган беренче җәмигъ мәчете рәсми рәвештә журналистлар каршында реставрация эшләренә старт бирелде. Татарстанлылар һәм күпләгән дин кардәшләребез заргып көтеп алган. Тагын 2 еллардан реставрацияләнеп, бина тапшыралар. Мәшкәрә мәчете безнең көннәргә кадәр кулдан язылган бизәкләре белән сакланып калган. Татар мәдәнияте архитектурасына караган уникаль һәйкәл булып тора. Мәчет 1920 елларда ябыла. Аннары манарасы киселә һәм авыл хуҗалыгы максатларында кулланыла башлый. 2000 елларда җирле халык тарафыннан реставрация эшләре башлана, әмма ахырынча тамамланмый. Авылыбызның эшмәкәре Абдулла Үтәмәшев үз акчасына төзетте. Инде менә 2005 елдан инде без президентыбызның ярдәме белән 1 миллион белән мәчетебезне төзекләндерә башладык. Бүген көндә мәчетебезгә 12 миллион акча китте. Инде Алла рәхмәте белән узган ел шушы балык бистәсенең Коры елга авылында мөфтиебез төзекләндерелгән агыш мәчетне ачуда катнашты һәм президентыбызга шу мәчет хакында сөйләде һәм президентыбыз шу мәчетне 2 елда төзекләндерергә дигән үзенең хәбәрен җиткерде. Без моңа халкы дагы районыбыздагы без моңа бик сөендек. Мәчетнең икенче катында урнашкан фарыз залы бүлмәсендә ир-атлар өчен, сөннәт залы бүлмәсендә хатын-кызлар өчен намаз уку залы булдыру ниятләнә. Мәчет бер юлы 200 дин кардәшләребезне сыйдыра алачак. Беренче катта музей, балалар һәм олылар өчен уку класслары, ашханә булдырырга уйлыйлар. Мәчеткә ут, газ, су кертү мәсьәләләрен хәл итәсе һәм тахаратханәне яңадан салып чыгасы бар. Эшләнеше традицион формаларында. 2 залы, түбәдәге манарасы. Түбәндәгерәк урнашкан беренче катына традицион аскы өй вазифалары йөкләнгән була. Гыйбадәт заллары әрҗәсеман гөмбәзләре белән каплана. Тирән уемнарга сыйынган тәрәзәләр җәясеман очлана. Гөмбәздә эслеге билгеле бер формага салынган филенкалар һәм әвәләп ясалган розеткалар белән бизәлгән. Мәчет фасадларының иң әвәлге, баштагы эшләнеше тулысынча диярлек сакланган. Парлы тәрәзә арасында аралыклар ва почмаклар шома калаклар белән эшкәртелгән. Мәчкәрә мәчете классицизм элементлары кушылган. Петербург бароккосы һәм татар декоратив сәнгате стилендә төзелгән. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаһ шөкер, бүген ниһаят Барат төнендә җомга көнендә 1100 еллыгына башланган елда шундый матур чараны башлаттык дип әйтеп була. Иван Николаевич зур рәхмәт, аннан соң президентыбызга да ул бу фикеребезне хуплады. Әлбәттә, бу мәчет ул бик борынгы мәчет. Бу мәчеттә күп галимнәребез укыган, бу зиратта, мәсәлән, мондагы зиратта күп галимнәребез, ишаннарыбыз күмелгән. Шуңа күрә, иншаллах, киләчәктә бу мәчет ачылачак. Минемчә, ул туристический, туристларны җәлеп итә торган урын булырга тиеш дип уйлыйм. Мәчкәрә мәчете Шиһабеддин Мәрҗани үз истәлекләрендә телгә алганча, заманда бик зур абруй казанган мәхәллә булган. Һәр ел сайын авыл мәдрәсәсендә дистәләгән шәкерт укыган. Мәчеттә күренекле дин әһәрләре хезмәт иткән. Мәчкәрә мәдрәсәсендә Казан, Уфа, Вятка губерниясының руханиялары белем алган. Заманның улуг шәхесләре укыган. Мәсәлән, атаклы фикер иясе һәм дин белгече Габденасыр Курсави, тарихчы галим Хөсәен Әмилхан. Искәндәр Гыймалдинов, Таһир Хәсәнов, Татарстан ялыклары.